Ярышларны ачып район башлыгы Альберт Хужин шахмат уенның районда яшәвен алай гына да түгел, киңрәк кулаш ала баруын ассызыклады. Бу турнирыбыз безнең менә популярлашып бараймы? Шахмат буенча безнең әле быел җиңүләребез дә бар. Сезгә әйтләр микән, муниципаль хезмәткәрләр арасында безнең спартакиада бара елда. Былтыр бер инде без шахмат буенча безнең район арттан шунда беренче, икенчеләрдә булган булса, быел инде менә без икенче урын яуладык. Ярышны оештыручыларның берсе Айдар Шәмсетдинов әтиләрен онытмаган ветераннарга, ярышларны оештыруда ярдәм иткәннәргә, көчләрен сынап карарга теләп килгәннәргә рәхмәтләрен җиткерде. Хәләф Шәмсетдиновның кызы Луиза ханым истәлекләр белән уртаклашты. Әти мине шахмат уйнарга 5 класста өйрәтте. Өлкән классларда инде без шахмат турнирларында катнаша башладым. Минем әти кебек шундый җанын, тәнен шахматка бирелгән кеше бар микән? Бик сирәк торул. Райкомда безнең бар китапханә. Шунда торадыр шахмат тактасы. Кайчан карама, караңгы төшкән инде уже әти шунда кем беләндер шахмат уйнап тора. Ярышларның баш хөкемдәре Наил Хаммадуллин уенның шартлары белән таныштырып китте. Быел турнир 5 номинациядә үтәләр. Балалар, кызлар, малайларга бүленәләр. Хатын кызлар, ветераннар и основной состав. Уйнабыз без 9 тур, швейцарский система буенча. Без монда җыелабыз бүтән районнан шахмат яратучылар аралашырга, бергә рәхәтләнеп шахмат уйнарга. Ярышларда 80-гә якын кеше катнашты. Араларында башлангыч сыйныф укучыларда 8-нче дистәне ваклаган ветераннар да бар иде. Мин гимназиянең 2-нче А классында укыйм. Мин 1-нче класстан шахмат белән шөгыльләнә башладым. Теге елны мин катнашып кына карадым. Бу елны җиңәргә тамсанам. Шахмат уйный башлаган мәктәпкә кергән шук, әти мине уйнарга өйрәтте. Потом мәктәптә уйнадым. Аннары Алабуга укырга керәшендә КФУ командасы өчен уйнап йөрдем. Менә хәзер быел Мөслимдә үтәс турнирга үзем кешемне сынап карарга килдем. Ярыш нәтиҗәләре буенча малайлар, кызлар, иратлар, хатын-кызлар һәм ветераннар арасында иң көчлеләр ачыкланды. Призлы урынны алучыларга турнирның иганәчеләре мактау кагазлары һәм акчалата конвертлар тапшырдылар. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.